الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Дәресләребезне дәвам итәбез, Аллаһның рәхмәте белән. Инде бүгенге кагыйдә җитерсәк, бәлки бер-ике кагыйдә үтербез, алар мәгънәләре белән якын. Беренчесе игътибарлы бул дигән кагыйдә. Сосредоточься. Игътибарлы бул, сосредоточься. Нәрсә дигән сүз бу? Ягъни хәзерге вакытта эшләгән эшеңдә син игътибарлы бул, аны җиренә җиткереп эшлә. Әгәр дә карасак, дөресендә инде кешенең, адәм баласының алга китмәвенең сәбәбе, артта калуының, эшләренең уңмавының сәбәбе күпчелек очракта әйләнеп кайта аның игътибарсызлыгына. Игътибарсызлыгына әйләнеп кайта, ул эшен эшли, ләкин ул аны җиренә җиткереп эшләми. Ул аңа игътибар биреп аны эшләми. Шул сәбәплән бу эшенең аның файдасын да ул күрми. Бу кагыйдә исә безгә өйрәтә, син әйт үз-үзеңә, игътибар ит. Игътибар ит һәр вакыт, нинди генә син эш эшләмәсәң, ниндине берәр эш эшлисең икән, сине җиренә җиткереп эшлә. Шуңа да хәтта гыйлем алырга теләүчеләргә шулай дип әйтәләр. Кем һәрбер нәрсәдән әзрәк алырга тели икән, ул галим була алмый. Һәрбер нәрсәдән, безнең кайберләребез һәрбер нәрсәдән әзрәк эләктерергә тели, шулай бит? Бу кеше галим дәрәҗәсенә җитмәячәк ул. Ә кем бер нәрсәдән бөтен әйберне алырга тели, ягъни шушы бер әйбер белән, бер мәсьәлә белән бәйле бөтен әйберне алырга тели, менә ул инде галим дә булыр һәм үзенең эшендә оста, специалист та булачак. Һәм бу кагыйдә безне шуңа чакыра да. Ягъни эшләребезне җиренә җиткереп эшләргә игътибарлы булырга. Намазга басканда, мисаллар китереп китик, намазга басканда Аллаһ Раббыбыз хозурына килгәндә үз-үзеңә әйт, игътибарлы бул. Карагыз, җәмәгать, без кайбер чакта шул нәрсәне онытабыз. Безнең вакытыбыз барыбер узып китә. Безнең намазыбыз барыбер шушы инде билгеләнгән вакыттан кимеми. Без аны барыбер торачакбыз, барыбер укыячакбыз, сүрәләрен, догаларын, сәҗдәләрен, рукухларын кылачакбыз, шулай бит. Һәм синең башыңда дөнья эшләрең турында уйлавыңнан синең намазың барыбер укыла. Ягъни син болай да намазда басып торасың. Дөнья мәшәкатьләре турында уйлап. Һәм син шул ук вакытны намазда басып торганда игътибар биреп укысаң, Аллаһ Тәгалә каршында басып торган кебек үзеңне хис итсәң, догаларның мәгънәләре турында уйласаң, шулай ук бу вакытың узып китә. Шул ук намазны син укыйсың. Ягъни өйлә намазына килдек ди, 4 рәкәгать укыйбыз без. Ике кеше басып тора. Берсе 4 рәкәгать укый, ләкин аның фикерләре әллә кайда. Ул гаиләсендә, ул өйдә, ул эшендә, ул базарда, әллә кайда йөри ул. Икенчесе аның янында басып тора, шулай ук, шул ук 4 рәкәгать намаз укый. Ләкин ул намаз вакытында нәрсә эшли? Игътибар белән укый аны. Җиренә җиткереп, җитди карый. Ул әллә кая китми. Намаз турында уйлый. Намаздагы догаларын җиренә җиткереп укый. Аларның мәгънәсен белергә, аларның мәгънәсен белеп, алар турында уйлап, Аллаһ Тәгалә каршында басып торган кебек үзен хис итеп, намазын укый. Икесе дә бер үк намаз укыды, 4 рәкәгать. Ләкин алар аерылалармы? Әлбәттә аерылалар. Нәрсәдән берсе намазыннан файда алса, бик әз ала. Ул аны бөтенләй гадәт итеп үтәгән кебек кенә дә булырга мөмкин. Һәм бу намазы Ул менә намазга килде, ул намаздан үзенә бер нәрсә алмыйча чыгып китергә мөмкин. Күңеле тынычланмый, ул дөнья мәшәкатьләре белән башы ничек каткан иде, шулай калды аның. Аллаһ Раббыбысы каршында әйе, ул бурычын төшерде, намазын укыды, ләкин файдасын алдымы намазның? Гөнаһларыннан чистарындымы? Һәм бу намаз укыган намазы аңа тәэсир итәме гомумән? Нәрсәдән тора? Менә шул игътибарга. Сосредоточение. Намаз укыйсың икән, укы намазыңы. Әллә кая йөрмә. Сәүдә кыласың икән, сәүдә кыл. Башка әйберләр турында уйлама. Сәүдә, сәүдә вакытында син гыйбадәткә кереп китмә. Эшеңдә эшлисең икән, син ниндидер вазифада, син аны җиренә җиткереп эшлә. Икенче әйбергә, икенче әйбер турында уйлап, башка эшләргә күчмә син. Ягъни бу кагыйдә нәрсә ди? Син менә хәзерге моментта нәрсә эшлисең, шунда син булдыра алган кадәр игътибар бир син аңа. Киләчәк турында уйлама. Инде ярар, иртәгә яисә киләсе намазны игътибар белән укырмын. Иртәгә эшләрмен. Юк, хәзер менә, син бит хәзерге моментта. Чөнки бу момент ул барыбер узып китә. Ләкин син аны уздырырга мөмкинсең үзеңә максимум файда белән, ә уздырырга мөмкинсең бөтенләй файдасыз, бер нәрсәсез. Әйе. Кайбер чакта намазга киләсең, шулай бит. Имам бәлки озак итеп намаз укырга мөмкин. Шул вакытта кешенең күңеле кайбер кешеләрнең э, ничек дип әйтик инде, хәтта имамга ачуы да килә башларга мөмкин. Кая суза инде бу? Була андыйлар да. Аңа эшкә ашыгырга кирәк. Ләкин синең менә шушы фикерләр уйлавыңнан, сиңа шайтан эчә вәсвәсәли, нишли инде бу имам хаман укый да укый. Әйе, сиңа эшкә ашыгырга кирәк, монысын эшләргә кирәк. Син шушы уйларыңны уйлавыңнан намазыңнан чыгып китә аласыңмы? Намазың кыскарамы, юкмы? Кыскарамы? Кыскармый, ул барыбер шул ук намаз булачак. Ләкин син шушы чит фикерләргә бирелүең сәбәпле, син шайтан синең намазыңны әҗерен бетерә, файдасын бетерә. Яисә э, бәлки сиңа имамның намаз укыганы, Коръән ничек укыганы ошамыйдыр. Сиңа ошамаудан синең я бит аның бәлки макамын яратмыйсың яисә һәм башкасын, син ул барыбер намаз сине барыбер укып бетерергә мәҗбүрсең, ул имам артында бер кая да китә алмыйсың син. Һәм син шушы намазыңны уздырырга мөмкинсең. Бу имамның хаталарын эзләп, аның нинди ничек начар матур түгел укуы турында уйлап, ә, уздырырга мөмкинсең, файда белән Аллаһ Тәгалә каршында үзеңне хис итеп. Яисә җомга намазы килдек ди. Җомга намазына карасак, җәмәгать ярты зал йоклап утыра. Әйе, кайсыдыр аңламый русча, ә татарча аңламый. Инде ансын бер нәрсә эшләтә алмыйбыз кызганычка каршы. Ләкин татарча аңлаучылар утыралар йоклап. Ягъни җомга атнасына бер мәртәбә син килдең монда, барыбер син утырачаксың шушы 15-20 минутны. Кая китәсең син? Китә алмыйсың син. Барыбер утырырга мәҗбүр. Соң нигә соң син шушы 20 20 минутыңы уздырасың файдасызга? Үзеңне үзеңне җомга әҗереннән мәхрүм калдырасың. Игътибар белән тыңла. Үзеңә файда ал. Аллаһ Тәгаләнең аятларын, Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен ишет. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи вәсәлләм хәдисләрен тыңла. Үз-үзеңне җиңер, җиңергә кирәк. Игътибар бул, игътибарлы бул, игътибарлы бул, игътибарлы бул. Дәрескә килеп утырдың. Дәрестә дә Мәсәлән, Коръән дәресен әйтик. Коръән дәресе ничек бара гадәттә? Инде укучыларыбыз бар монда кичке укучылар да чиратлашып укыйлар һәрбер кеше, шулай бит? Пока бер кеше укый, калганнары тыңлап тора. Менә шушы вакытта бер кеше укыганда кайберләре действительно карап тыңлап бара һәм укытучының төзәткәнен нә игътибар итә, ә кемдер просто әллә нәрсә турында уйлап, яисә телефонында казана. Опять шул ук, шул ук вакыт уза. Син дәрестән китә алмыйсың. Дәрестә утырасың син. Соң уздыр шушы дәресеңне файда белән, игътибар белән уздыр. Тыңла әйбәтләп. Әйе, башка кешене тыңлавын, укыганын тыңла, хаталарына игътибар бир. Ягъни, Һәрбер вакыйгада син игътибарлы бул. Коръән укыганда игътибарлап укы син аны. Ашыкма. Инде без әйттек, көненә 5 минут укыйк, әй бит. Көненә 5 минут укыйк, 5 минут эчендә ике бит булсын, һәм шушы ике битнең син янына куй тәрҗемәсен, тәфсирен. Әкрен генә гарәпчәсен укыйсың, карыйсың тәфсирен, нәрсә турында Аллаһ Раббыбыз субханаһу ва тааля безгә әйткән. Чөнки бит без беләбез, Коръән иңдерелгән нәрсә өчен? Аны просто матур итеп гарәпчә укырга өйрәнер өченме? Ә? Айдар, нәрсә өчен иңдерелгән? Шуның белән Әйе, аның буенча яшәр өчен, гамәл кылыр өчен. Шуңа күрә, әлбәттә, уку ул әҗер саваплы. Һәрбер хәреф өчен безнең килә ун савап. Ләкин аны аңлап, син тормышыңда ашыру максат шунда. Аллаһ субхана ва тааля шуның өчен безгә иңдерде Коръән китабын. Шуңа күрә укыганда укыйк без аның гарәпчә аңламыйбыз икән, укыйк татарча тәфсире белән, яисә русча тәфсире белән, игътибар белән, ягъни син укыганда игътибар бир син аңа. Кайбер чакларда кеше укый, үзе әллә кая карый, фикерләре әллә кайда, каршында Коръән укый. Бу, әлбәттә, шушы Коръәннең укуыннан иң әз минимум гына файда ала ала. Әгәр дә ул игътибар белән укыса, тәфсирен, мәгънәсенә төшенеп, ул вакытта бөтенләй икенче тәэсир булачак бу кешегә. Әйе, Коръән уку, Коръән ятлау, гомумән башка китаплар уку булсынмы? Яисә синең эшеңдә, гомереңдә төрле эшләр өстәлә, өстәлә, эшләр күбәеп тора, гаилә эшләре бар, дини гамәлләр бар. Шул вакытта да игътибар белән син аларны кара. Тез, кайсысы әһәмиятлерәк? Кайсысы аннан соң? Ягъни бу кагыйдә безне шулай ук өйрәтә, гомеребезне, тормышыбызны тәртипкә салырга. Тәртипкә салырга. Үзебезнең гамәлләребезне, эшләребезне башта әһәмиятлесен куябыз, аннары әһәмияте азрак, аннары әһәмияте азрак, шулай итеп тезергә. Бөтен эшне бер юлы эшли алмыйсың син барыбер. Эшләсәң дә аның результат, нәтиҗәсе әллә ни искитәрлек булмый, шулай бит? Искитәрлек булмый. Шуңа күрә һәрбер эшне бүлеп, аңа вакыт, аерым вакыт бирергә кирәк. Әйе, инде бер эшкә тотындың икән, син аны яхшы башкарырга тырыш. Алындың бер эшкә, яхшы итеп син аны үтә. Аллаһ субхана ва тааля бит безнең инналлаһа таййибун ла якбалу илля таййибан. Аллаһ Тааля ул пак, ул яхшы, бары тик яхшыны гына кабул итә. Һәм шушы эшне эшләгәндә син уйлама, бу эшне эшләгәннән соң нинди эш эшләр микән? Киләсе эш турында уйла. Менә син хәзер менә моны эшлисең. Чыктың, мәсәлән, кар көрәргә. Кар көрәс яны җиренә җиткереп, яхшы итеп, әйбәт иттереп. Менә син потому что баны эшлисең, синең пока эшең менә шушы. Менә киләсе ярты сәгать эчендә син эшләячәксең менә бу эшне, кар көрәячәксең син. Эшлә син аны җиренә җиткереп, яхшы итеп. Укыйсың китап, шушы ярты сәгать эчендә син китап укыйсың, яхшы итеп укы. Дәрескә кердең, 45 минут син дәрестә утырачаксың. Ярә мәчеттә уку булсын, яисә гомумән башка уку йортларында безнең монда яшьләр дә бар, бәлки студентлар бардыр. Кердең икән син укырга, булсын ул медикка, әйе, булсын ул э, инженерга, булсын ул юрист булсынмы. Любой син уку йортына кердең, яисә син мәктәптә дәрестә утырасың, синең вакытың барыбер уза. Шушы сәгать 45 минутлык дәрес яисә бер пар университетта, институтта булсын, барыбер узачак. Ләкин син аңа үзеннән файда аласыңмы, юкмы, ул синнән тора. Син можешь шунда просто йоклап утырырга, телефонда казанырга, игътибарсыз тыңларга, аннары укуыңны бетергәннән соң, әйе, син дипломыңны бәлки алырсыңдыр, ләкин син хагы белән алдыңмы бу дипломыңны? Син действительно шушы дипломга лаеклымы син? Юкмы? Аннары шушы укымыйча ялганлап кешеләрне син еще акча эшләп йөрисеңме? Кемдер бүгенге көндә э, курсовойларны акчага эшләтү булсынмы ул, дипломнарны акчага язу булсынмы ул. Бу бит ялган, бу бит алдалау. Мөселман кеше һичшиксез боларга килергә, аларга мөрәҗәгать итәргә тиеш түгел. Әй, әйтер, әй, бу дөнья эше бит инде. Һәм нәрсә шуннан? Син мөселман кеше, әгәр дә син бер эшкә тотынасың, син иң яхшы булырга тиешсең шул эштә. Укырга кердең икән, ниндидер уку йортына, ниндидер профессиягә киттең, син шуны җиренә җиткереп, игътибар белән тыңла һәм иң яхшы булырга тырыш шушы өлкәдә. Һәм шулай элек булдылар да безнең мөселманнарыбыз. Без беләбез, күпме фәннәр бүгенге көндә булган. Алар кайдан? Кем беренче аларны ачты? Кем беренче бу дөньяга барлыкка китерде дип әйтик инде. Ачучылардан булды. Медицинада алга китүчеләр булсынмы, алгебра, математика, астрономия, башка фәннәрдә барысы да мөселманнардан китте бүгенге. Алар чөнки шушы кагыйдә белән эшлисең икән, җиренә җиткереп эшлә син аны. Игътибар белән эшлә. Һәм башкасы турында эшлә, уйлама син, пока менә бусын җиренә җиткереп эшләмисең. Әйе. Гомумән, бөтен дөнья һәм дин гамәлләрендә игътибар белән карау кирәк. Инде хатын сайлау булсын. Әйе, яшьләр безнең бәлки өйләнмәгәннәр бардыр монда. Хатын сайлаганда да син игътибар белән сайларга тиешсең. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям да безгә нәсихәт итеп калдырды. Хатын-кыз нәрсә ди? Дүрт нәрсәгә өйләнелә ди хатын-кызның. Аның байлыгына, аның чибәрлегенә, аның нәсел-нәсәбенә һәм аның диненә карап ди. Күпчелек очракта кешеләр безнең хатын-кызның аның чибәрлеге, матурлыгы, яисә нәсел-нәсәбенә, яисә байлыгына карап, инде аның динен, әхлагый ягын игътибарсыз калдыралар. Ә бу бит иң әһәмиятлесе, шуңа да пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, син дине булган, холкы булган хатын-кызны син үзеңә эзлә хатынлыкка. Игътибар белән син сайла. Кайбер чакта кеше хискә бирелеп, менә игътибар белән сайларга, игътибар белән карауны оныта. Һәм шуннан соң үзе нәрсә эшли? Үкенә гаилә тормышында. Кеше, гомумән мөселман кеше хискә бирелеп эшләргә тиеш түгел, ул фикерләп, ул уйлап, ул игътибар белән һәрбер гамәлен башкарырга тиеш. Һәрбер гамәлен башкарырга тиеш. Шулай ук балалар тәрбиясе булсынмы, игътибар белән син кара аларның бүгенге халәтләрен. Нәрсә эшли минем улым? Кем белән ул уйный? Нәрсә карый ул телефонда, нәрсә карый ул компьютерда, телевизорда, нәрсә ул укый, әйе, дине нинди хәлдә аның, намазларын игътибар белән яхшы белән укый микән ул? Тәхәрәтләрен дөрес ала микән? Кайбер чакта, әйе, менә шушы лагерьлар вакыты булсынмы, мөселман гаиләләреннән балалар киләләр, тәхәрәтен, бәлки ул ничә ел намаз укыйдыр уже, ә тәхәрәтен дөрес итеп алмый, юып бетерми әгъзаларын тиешле урынга кадәр. Югыйсә әтисе, әнисе намазда. Ләкин игътибар юк, тикшерү юк. Улым ничек динен тота? Намазларын дөрес укый микән ул? Коръән дөрес укыймы? Сүрәләрне, догаларны дөрес алып бара микән? Игътибар кирәк һәрбер нәрсәдә, җәмәгать. Игътибар булса гына безнең эшләребез уңышлы булыр, безгә файда китерер. Файда китерер. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу